Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Урманнарда янгынга каршы махсус режим старт алды. Республикада янгынга каршы нинди чаралар күрелә? Чолда ветеринарлар 2 ярминке майданчыгында дезинфекция үткәрде. Чаралар комплексы ничек оештырылган? Татарстанда урманнарда янгынга каршы махсус режим старт алды. Быел ул һава шартлары белән бәйле рәвештә узган елга караганда соңрак башланды. Республика урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан ут чыгу очракларын булдырмас өчен һәм янгын чыккан очракта оператив эшләүне тәэмин итү максатларында профилактика һәм оештыру чаралары гамәлгә ашырыла. Хәзерге вакытта республикада янгын куркынычы вазгыяте буенча галәмнән һәм җир өсте мониторинга алып барыла. Законодательством предусмотрены серьезные санкции за нарушение правил пожарной безопасности в лесах. Нарушение правил пожарной безопасности влечет наложение административного штрафа на граждан в размере до 30 тысяч рублей, на должностных лиц до 50 тысяч рублей, юридических лиц до 400 тысяч рублей. Моннан тыш 20 апрельдан Татарстанның чиста урамнары экологик акциясы старт алачак. Чара 2 этапта үткәрелә. Урман фондын каты коммуналь калдыклардан, кырылган агачлардан чистарту буенча эшләр планлаштырылган. Шулай ук мәгълүмати аншлагларны күрсәткечләрне урманга килүчеләр өчен ял зоналарын торгызу һәм төзекләндерү карала. Йогышлы аурулар таралуны булдырмас өчен, шулай ук алар барлыкка килгән очракта чыганакны бетерү өчен бүген Чолда ветеринарлар 2 ярминке майданчыгын ипподром биләмәсен һәм төзүче стадионы каршындагы майданчыкта дезинфекция үткәрде. Чаралар комплексы ничек оештырылган? Безнең төшерү төркеме шул хакта белде. Bir ярминке майданчыгын дезинфекцияләү өчен 1 сәгать тирәсе вакыт кирәк. Ветеринарлар сүзләренчә, бу мөһим профилактика чаралары ул куркынычы, йогышлы һәм паразит аурулар таралуны булдырмауга юнәлдерелгән. Төрле чилләргә каршы ясыйбыз моны. Кешеләр чилләмәсеннәр өчен без ясыйбыз моны. Микроорганизмлар, бактериялар кешеләргә төшмәс өчен. Баштан механик чистарту уздырыла, өстәлләрдән бар нәрсә алына һәм юыла, аннан соң махсус чаралар кулланып дезинфекцияләнә. Территорияләрне эшкәртү хәзер бик актуаль, чөнки кайбер Россия төбәкләрендә эпидемиологик хәл әйбәт түгел. Расход 300 мең литр 1 квадрат метрда. Бу инде безнең башта урыннар чистартыла, механически, аннан соң профилактический дезинфекция. Өстәлләр, итсаткан урыннар бүтәнсендә механикадан чистартыла, жуыла, кирәкле сайын безнең юабыз да, исполком тарафыннан жуып чистартып чыгалар, аннан соң без инде келеп дезинфекция ясыйбыз. Ветеринарлар белдергәнчә, майданчыкларны дезинфекцияләү атна саен уздырыла. Катнашманың кешеләргә зыяны юк. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланганчы барысы да җилләнергә өлгерәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең социаль челтәрләргә яки Макс кушымтасына языгыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чолда чистарту һәм төзекләндерү буенча язгы эшләр дәвам итә. Автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре тукталыш павильоннарын юа. Аларны кыш буе җыелган чүп-чардан чистарта. Бүген белгечләр Тынычлык проспектында эшләде. Алар аеруча һәм декоратив киртәләрне, коймаларны чистартты. Аларны хезмәттәшем күзәтте. Гүзәл Сөләйманова ишегалды җыештыручы булып 4 ел эшләй. Ул үз эшемне яратам ди. Аның ярдәме белән шәһәр чистара, менә шушы нәтиҗә ошый да инде ди ханым. Быел язгы генераль җыештыру эшләрен Гүзәл Сөләйманова хезмәттәшләре белән Тынычлык проспектыннан башлаган. Берничә сәгать эшләү барышында алар 400 киртә бүлеген тузаннан һәм пычрактан чистарткан. Сегодня мы начали вот после Ершова, там посередке, наверное. Не знаю, до куда дойдем. Говорят, но не все. Спасибо, что делаете город чистым, красивым.
когда мусор собирали. Автомобиль юлары предприятиясы хезмәткәрләре сүзләренчә, алар айрыша һәм декоратив киртәләрне, коймаларны кар эргәнче үк юа башлаган. Төп эш проспектлар буйлап алып барыла. Аннан соң алар параллель урамнарга күчәчәк. Потому что я люблю свой город, чистый был, чтобы и людям красиво, когда это чистый город. Всем гостям приходят посмотреть вот наш город. У нас всегда прекрасный город, потому что это мой дом родной. Второй дом считается. Я здесь вырос полностью. 42 года живу здесь, Шылнав. Шоулар шәһәрнең чиста булуын ярата. Алар автомобиль юлары предприятиясы хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен җиткерә. Город должен быть чистым, каждый должен быть заинтересован в этом, чтобы работу выполнять на все 1000%. Спасибо всем за проделанную работу. Большая благодарность. После зимы очень много осталось грязи. И очень хорошо, что это все счищается. 2 атна эчендә юлчылар 10 меңнән артык киртәнне чистарткан. Гомум шәһәр мәсе шоуда 18 апрельдә үтәчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Yol künləri satıb alırlar vaxtı satışçılar, yetiştiriciler һәм фермерлар bütün Россиядан һәм бәйсез дәүләтләр берлеге илләреннән килгән. Алар тәмле продукция, сыйфатлы кием, салым, уңайлы аяк киемнәре, табигый бизәнү әйберләре һәм башка күп төрле әйберләр алып килгән. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Халык ярминкәсе белән шатлыклы сатып алулар, витаминнарга язгы кытлык вакытында иммунитетыгызны ныгытыгыз, бирдә Камчаткадан балык һәм кызыл улдык ярдәмгә килер. Белорус казылыгы һәм салысы, Азәрбайҗаннан сусыл гранатлар, Самар өлкәсеннән салкын ысул белән ысланган майлар, Ижаудан өйдән әзерләнгән ярым фабрикатлар һәм тәмле өстәл әзерләгез. Җәйгә гардеробыгызны яңартыгыз, бирдә сез хатын-кызлар һәм иратлар өчен сыйфатлы һәм матур коллекцияләр табарсыз. Кырым косметикасы белән өегездә спа ясагыз. Буларны һәм башка бик күп нәрсәләрне халык ярминкәсендә табарга була. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.